Хәйерле иртә Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Татарстан сәүдә сәнәгать палатасында Россиянең иң яхшы 100 товары конкурсында җиңү яулаган Татарстан предприятиеләренә бүләкләр тапшырдылар. Бүләкләнүчеләр арасында судны төзүчеләр, торбалар җитештерүчеләр, сөт, икмәк комбинатлары бар. Барлыгы 60 предприятиедән 110 төр продукция һәм хезмәт тәкъдим ителгән. Шуларның 38-е лауреат булды. Тантана палатаның йомгаклау коллегиясе кысаларында узды. Шунда ук киләчәккә планнар да билгеләнде. Игътибар үзәгендә инновацияләр, конкурентлыкка сәләтле продуктлар җитештерү, эшмәкәрләрнең яшь буынына бизнес тәҗрибәсен тапшыруның мөһимлеге билгеләп үтелде. Арт-терапия, ионлаштырылган һава, ком белән дәвалау. Казандагы 7-нче шәһәр хастаханәсе янында урнашкан күлләр янында яңа парк барлыкка килә. Ул ауруларны тернәкләндерү урыны булырга тиеш. Биредә якын тирәдәге йортларда яшәүчеләр дә килә алачак. Күлләрне реконструкцияләү буенча масштаблы проект нинди? Без дә кызыксындык. Мондый масштаблы проект Россиядә беренче тапкыр гамәлгә ашырыла. Тиздән бу урында 7-нче шәһәр хастаханәсе пациентларын тернәкләндерү буенча уникаль комплекс була. Есть вот такая вот зона фитнес и кардиотренировок. Йөрәк авыруларын тернәкләндерү мәйданы бар. Анда җиһазлар куела. Коляскадагы авырулар да тернәкләнә ала. Табиб барлык авырулар белән үткәрелә торган күнегүләрне контрольдә тота. Реконструкция 2 этапта уза. Башта кече күлләр, ә соңрак зур күл үзгәртелә. Һәр пациент индивидуаль тернәкләнә. Паркта спорт мәйданчыгы, тренажерлар, дәвалау җайланмалары урнаштырыла. Мы считаем этот проект модернизации Чайковых озер для нас прорывным. Бу дәвалауның комплекслы проекты. Бар нәрсә авыруны һәр яклы тернәкләндерүгә юнәлдерелгән. Әлегә мондый концепцияның гамәлдә булганы юк иде. Реконструкциянең икенче этабы зур күл территориясен тәртипкә китерү. Җәяүләр өчен сукмаклар, уңайлы утыргычлар, җәяүләр зонасы булдырыла. Биредә хастаханә пациентлары да якын тирә-якларда яшәүчеләр дә йөри ала. 90-нчы елларда бу урыннарда төзелеш эшләре алып барылды. Ишек алларына башка ял итү урыннары да юк иде. Башта бу күлләр янында парк, җәй йөрү зоналарын булдырабыз. Ә икенче этапта Гаврилов урамындагы яр буен төзекләндерүне максат итеп куйдык. Күлләр янында авыруларны тернәкләндерү, шулай ук табибларның ял итү урыны да булыр дип көтелә. Паркны төзекләндерүгә быел ук керешәчәкләр. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. 1 февральдән Россиядә ташламалы категориягә керүчеләргә барлык түләүләр, пособие һәм компенсация арта. Быелгы февральдә шулай ук үзгәрешләр автомобиль хуҗаларында көтә. Бу үз машинасының конструкциясен үзгәртергә теләүчеләргә дә, йөк төшү белән шөгыльләнүчеләргә дә кагыла. Хезмәт министрлыгы аларны быел 4,9%-ка индексацияләргә тәкъдим итте. Росстат мәгълүматлары буенча 2020 елда бәяләр нәкъ менә шуның кадәр арткан. Айлык акчалата түләү индексация Оны Россиядә федераль ташлама алу хокугына ия 15 миллионга якын кеше ала. Мондый кешеләргә инвалидлар, сугыш хәрәкәтләре ветераннары, радиация йогынтысына дучар булган затлар, Советлар Союзы һәм Россия геройлары. Шулай ук социалистик хезмәт геройлары һәм ташлама алучыларның кайбер башка категорияләре керә. Социаль хезмәтләр җыелмасы да индексацияләнә. 1 февральдән социаль хезмәтләр җыелмасының тулы акчалата эквиваленты бәясе аена 1155 сумга тигез. Аңа дару, шифаханә, курорт һәм юл йөрү хезмәтләре керә. Табиблар бригадалары авылларда күп балалы һәм ярдәмгә мохтаҗ гаиләләрдәге балаларга ярдәмгә алынды. Бурычлары сабыйларда үзәк нерв системасындагы тайпылышларны башлангыч стадиядә ачыклап, дәвалауга җибәрү. Сила в детях проектына хәйриячеләр дә булыша. Мобиль бригада беренче булып Яңа Шишмә районына юл тота. Дәвалауның нәтиҗәләре күз алдында. 4 яшьлек Саша Селезнев тернәкләнү курсында шөгыльләнә. Бу тренажерда күнегүләр ясау малайга аяк мускулларын ныгытырга, аякларын турыландырырга булыша. Тик бу баланың бердән-бер проблемасы түгел. Әнисе аны авыр тудырды. Бала үпкә пневмониясе белән авырды. Үсә төшкәч, сөйләмендә дә тоткарлык башланды. Монда бик яратып шөгыльләнә, аңа бик ошый. Акырынлап сөйләшә дә башлады. Без аның нәрсә сөйләгәнен аңлый башладык. Алга китеш күз алдында. Дәвалау физкультурасы, массаж, психиатр, логопед сеанслары үсештәге тайпылышларны төзәтә. Мөмкинлекләр ачылган. Малай җырлый, рәсем ясый башлаган. Мама ходит по
Максатлары 7 яшендә Сашаны гадәти мәктәпкә укырга йөртү. Сила в детях Хәрия фонды ярдәм иткән башка сабыйларның әти-әниләренең дә хыялы шундай. Декабрь ayında bu үзәктә yer балаларда кыш дигән үзәгендә Рөстәм Нургалиевич Миниханов булды безнең президентыбыз һәм менә бу үзәккә бик зур сынау биреп ул бу үзәккә шун аерым автобус ярдәм итте. Ford Transit 9 кешелек автобус һәм менә бу автобус белән бу үзәк табиблары безнең республика районнар буенча чыгалар. Мобиль бригаданың беренче маршруты Яңа Шишмә районы. Табиблар диагноз кую һәм дәвалау өчен яңа җиһазларны куллана. Электроэнцефалограф баш мие үсешендәге тайпылышларны ачыклый. Балага 4 яше тулганчы ярдәм итеп калырга тырышалар. Бу дәвалауга керешү өчен иң кулай вакыт. Сила в детях проектының мобиль бригадасы авыру балаларның ата-аналарына бушлай консультацияләр, республиканың иң яхшы белгечләренә юллама бирә. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татар информ мәгълүмат агентлыгында Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышына багышланган басманың 2нче томы тәкъдир ителде. Дин әһелләре, галимнәр ислам диненең яңарыш чорында пәйгамбәр турындагы мәгълүматның әһәмиятен билгеләп үттеләр. Яңа китап мәхәлләләрдә, мәдрәсәләрдә укучы шәкертләргә тарихи яктан бик әһәмиятле уку ярдәмлеге булачак. Моңа кадәр дә пәйгамбәрләр тормышына багышлап байтак тарихи китаплар басылган, ә яңа басма ТСР төзелүнең 100 еллыгына багышлана. Китап дини әдәбият, бөек Тукай шигырьләре белән дә тулыландырылган. Мәдәниятле шәхес булса, безнең милләттәшләр арасыннан, ул үзенең борынгы тарихының башлангычына күз салырга тиеш. Ә билгеле, ул ислам цивилизациясының башы, ул безнең пәйгамбәрбез белән бәйле. Һәм шуңа күрә элекке заманда да шәкертләргә өйрәткәннәр, шушы башлангыч заманның вакыйгаларын сөйләгәннәр. Коръәннең İşten biri ol tarih şunlukta. Çünkü şundagı nişkələklərdə anlamazsan, sen İslam dininin negizində anlay almıyorsan. Республиканың барлык балалар бакчалары татарча әлифба китапларын алачак. Проект Татарстанда туган телләр һәм халык бердәмлеге елыксаларында башланды. Республика президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе вәкилләре бүләкләрне беренче булып Казандагы 415-нче балалар бакчасына тәрбияләнүче нәниләргә тапшырды. Музыкаль китаплар, үстәл курчак театры, сүзләр язылган матур карточкалар, барысы да татар телендә. Алар ярдәмендә татарча шигырьләрне тыңларга, укырга, санарга өйрәнергә дә була. Яңалыклы нәниләр шатланып кабул итте. Низко мне нравится, ярко есть красивыми картинками. Например, у нас есть тут дикие животные, есть домашние игры. Яңа проект Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елыксаларында башланды. Китапларны татар китап нәшрияты белгечләре төзегән, педагоглар булышкан. Бу музыкаль китап кына түгел, әнәниләр өчен татар телендәге әлифбада. Біз менә шушындай матур китапларны дип әйтәм, карточкалар, уеннар, менә курчак театрларын, уеннарын безнең республикада булган һәр балалар бакчасына илтү эше белән шөгыльләнәбез. Инде менә хәзер илтеп җиткерделәр, күргәнегезчә балалар яратып уйныйлар мондый әсбаплар белән файдаланалар. Без инде киләчәктә дә менә шу проектны дәвам итәчәкбез. Узган ел 415-нче балалар бакчасы татар телен саклау һәм үстерү буенча конкурста беренче урынны алды. Тәрбиячеләр яңалыкларның өстенлеген шунда ук бәяләде. Безнең балалар бакчасының педагоглары тәҗрибәле һәм иҗади эшли торган тәрбиячеләр. Алар үзләре дә китаплар бастыралар, китаплар эшлиләр. Менә соңгы вакытта да 15нче елда әти-әниләр өчен уйный өйрәнәбез дигән сериядан алар 5-6 китап бастырып чыгардылар. Бу безнең бик зур горурлыгыбыз. Тиздән нәшрият өлкән яшьтәге балалар өчен шундый ук китаплар бастырырга җыена. Алар тәрбиячеләр өчен методик кулланмаларын да үз иченә ала. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Сергей Павлюхин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән сау булашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.